Хәерле көн, хөрмәтле милләттәшләребез! Бүген безнең Дөнья студиясендә бик затлы, кадерле, хөрмәтле кунак бар. Ул Россиянең баш мөфтие, Россия мөселманнарының Үзәк диния нәзарәте рәисе Тәлгать хәзрәт Таҗетдин. Хәерле көннәр, Тәлгать хәзрәт! Алай булсын. Әссәламү алейкум вә рахматуллаһ. Исән-сау килеп җиттегезме? Әлхәмдүлилләһ. Тәлгать хәзрәт, менә быел... Килеп җиттем түгел, кайтып җиттем. Кайтып җиттем, бик дөрес әйтәсез. Туган илемә, Әйе. туган Казаныма. Әйе, Тәлгать хәзрәт. Без сезне Казанда бик сагынып көтәбез. Без сезне бик яратабыз, хөрмәт итәбез. Киләчәктә дә менә шулай итеп ике шәһәр арасындагы юлларыбыз кыска булсын, күперләребез нык булсын, аралашып торыйк. Амин. Менә быелгы ел, менә бу көннәр безнең мөселман дөньясы өчен бик кадерле, бик изге, бик матур көннәр. Чөнки Идел буе Болгар дәүләтендә ислам дине кабул ителүнең 1100 еллыгы. Әлхәмдүлилләһ. Менә бу Кояш буенча. Әйе, бу тарихи вакыйга безнең татарлар өчен дә иң кадерле көннәрнең берсе. Менә сез Болгар җыены уздырабыз, ләкин сез аны күптәннән башлап җибәреп, шунда милләттәшләребезне туплаган безнең мөфтиебез. Менә Болгар җыенын җыюны сез нәрсәне күзаллап башлап җибәрдегез? Бу төп эшне бит сез башкардыгыз күптән, бик күптәннән. Бүген олы бәйрәм. Хәзрәт Али әйтә, Гает көнендә янына килеп кергән вакытында сахабәләр каты икмәк күрәләр, бәлешләрен кая, гөбәдияләрен кая, токмачларын кая. Бәйрәм ич бүген дип. Ул әйтә, бүген дә безнең бәйрәм ди. Иртәгә дә бәйрәм ди. Һәр көнне Алла кушканча яшәсәк, гөнаһ эшләмичә, ул көн безнең өчен бәйрәм ди. Изге Болгар шөкер җыены 89 нчы елдан бирле рәсми иттереп шәһре Болгарда алып барабыз. Бүген бүген генә быел гына түгел, бүген генә түгел. Әйе. Бүген ил күләмендә. Әйе. Татарстанда, Башкортстанда гына түгел, бөтен Россия буенча Президентыбыз Владимир Владимировичның карары буенча, Аллаһның кушуы буенча. Шуның белән бергә бөтен дөньядан иманда, диндә кардәшләребезне, күршеләребезне СНГдан да, гарәп илләреннән дә, ислам илләреннән дә, Төркияләрдән, барысыннан да киләләр, Аллага шөкер. Бәйрәм итәчәкбез. Алла бирсә. Бу Казанда, Болгарда гына түгел. Аллаһ насыйп итсә, менә июньнең башында, 8-ндә Волгоградта, 10 июньдә Астраханда, җәй буена шулай итеп бара. Бөтен төбәкләрдә безнең 20 назаратларыбыз бар. Үзәк диния назаратына баглы ил буенча. Сентябрьнең 21-22-се Уфада, 23-24 Чиләбедә, Троицкийда, анда Мәскәүдә, Ленинградта, башка Себердә, бөтен төшләрдә булачак. Алла бирсә. Бу Изге Болгар шөкер җыенының олылыгын күрсәтә. Ул үз Болгардан булганнан гына түгел. Моннан 1433 ел элек безнең бабаларыбыз Изге Болгарда Аллаһның мөбарәк динен, ислам динен, ислам нурын өч сахабәсеннән кабул иттеләр. Пәйгамбәр алейһиссәлам безне искә төшереп җибәрде. Рамазанның 9-ында, 9 елда. 1100 еллыкны бәйрәм иттек 89-да. Ул кояш ай буенча. Чөнки без ай буенча көннәрне саныйбыз, елларны саныйбыз. Хәзер, әлхәмдүлилләһ, 33 ел үтте, нәкъ 33 ел. Кояш буенча. Берәүләр әйтә, мөселманнарныкы ай буенча, кояш буенча булса, христианнарныкы була ич дип. Ничек булсын ди? Бөтенебезгә яктырта кояшы көндез, ае төнлә. Йолдызлар да ниләр дә бөтенесе Аллаһныкы, Аллаһныкы булгач, безнеке безгә, безнең өчен яратылган. Адәм баласы Аллаһның җир йөзендәге хәлифәсе, урысча наместник Бога на земле. Безнең өчен алар. Кайсы белән санасак та. Әйе. Балабыз туган көннән итеп санасак та, үзебезнең туган көнебездән санасак та, кәҗәбез я сыер, сыерыбыз бозаулаган көннән итеп саный торган булсак та, Пәйгамбәр алейһиссәлам вакытында шулай иде. Фил елы, я фәлән елы, менә кытлык булган, корылык булган еллардан дип тә итеп саныйлар иде. Шунарга күрә моның иң мөһиме Тарихыбызны онытмау. Аллаһ Тәгалә әмер итә, куша. Ва када раббука алла та'буду илля ияһу ва бил валидайни ихсана. Аллаһ Тәгалә хөкем итте. Хөкем итте дигәнне аңлыйбыз. Судебный решение шикелле итеп чыгарды. Беркем үзгәртә алмый. Дәүләт башлыгы да үзгәртә алмый. Аллаһ Тәгалә шулай итеп хөкем итте. Алла та'буду илля ияһу. Аннан башка беркемгә коллык күрсәтмәскә. Гыйбадәт кылмаска, коллык күрсәтмәскә, Аллаһдан башка беркемгә кол булмаска, хөр булырга. Ва бил валидайни ихсана, ата-аналарыгызга изгелек кылуны. Аллаһдан соң беренче ата-ана, чөнки синең гомереңнең 60-70 гомернең 18-20, хәзер инде 30-га кадәр дә сузыла, ата-ананың куенында, аларның тәрбиясендә иттереп үтә. Шуның өчен аларны кадерле. Бу безнең ата-аналарыбызны кадерләү. Әтиләребез дә, әниләребез дә күбезнеке дөньядан үтте, әби-бабаларыбыз. Җиде буын гына түгел, 1433 ел арасында күпме буыннар үтте. Бөтенесен бүген искә алабыз. Һәр елны искә алабыз. Бу дигән сүз, без бу дөньяда эзебезне, юлыбызны югалтканнардан түгел. Сыраты мустаким. Фатиха сүрәсендәге әйткән Аллаһның туры юлы. Аллаһны Тәңре дип таны, хак илчесе Мухаммад саллаллаһу алейхи ва сәлләмне хөрмәт ит, ияр, ата-анаңнан бизмә, әби-бабаларыңнан бизмә, туган илеңне сөй дигән сүз. Шушыны үзебез дә, балаларыбыз да белергә, танырга, оныкларыбыз да җир йөзендә Аллаһ бер дип яшәгән бәндәләр бу юлдан тайпылмады исә, кыямәт булмас әле. Кайчан оныттылар исә, Аллаһны да, ата-анасын да оныттылар исә, аздылар, туздылар исә, шул вакытта гына дөнья бетәчәк. Аның вакытын белмик. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләм Аллаһ, Аллаһ дигән бәндәләр дөньяда берәү генә калса да кыямәт булмас. Ул да китте икән, бетте ди. Шуның өчен менә күрәбез, адәм балалары нинди хәлләргә килеп җитте. Украина белән рус ватандашларыбыз бергә ничәшәр йөз ел еллар буена яшәдек. Аерылып карадылар, 30 елда нәрсәгә әйләнделәр? Фашистларга әйләнделәр. Гитлерның иярченнәренә, койрыкларына аның камыр салган вакытта чүпрәсе бар бит. Шуларның чүпрәсенә әйләнделәр. Американың Дәҗҗалның бүгенге көндә дөньяда, бөтен Европада азып, тузып, ир белән ирләр, хатыннар белән хатыннар, тагын кемнәр белән генә, этләре, бетләре белән э, иттереп, шуны безгә йогын тәэсир итәргә маташканнар иде 90 елларыбызда һәм анардан әз генә элегрәк Горбачев вакытларында. Нинди хәлгә җитте хәзер? Сугышка менә шушы хәлгә җитмәс өчен бу бәйрәмнәребез кирәк. Бәйрәм Аллаһ насыйп итсә үтер дә китер. Әйе. Тагын киләсе елыбыз җыер, киләчәк. Анда да бәйрәм итәбез. Алла бирсә. Һәр елыбызны, һәр җомгабызны, һәр көнебезне кем икәнлегебезне хәтеребезгә яши, төшереп яши торган булсак, без бәхетле. Дөньяда ук җәннәт булачак тормышыбыз. Кара Аллаһ Раббул Гыйззә. Күпме хурлыклардан соң 90 нчы, 80 нче елларның соңларында илләребез тетелде дигән булалар. Беркая тетелмәде. Күршеләребез шул ук, ләкин Украинадагы шикеллек фашистларга, нацистларга әйләнгән күршеләргә, әлбәттә, ярдәм итәргә кирәк. Ялкынны, азгынлыкны бетерергә ярдәм итешергә кирәк. Җегетләребез шуның өчен, хәтта имамнарыбыз да анда катнашалар, аларга дөрес юлны аңлатып торалар. Шунарга күрә бу бәйрәм бер бәйрәм өчен генә, күрсәтмә өчен генә түгел, үзебезне дә юлыбызны төзәтү, бердәмлек татулыгыбызны, туган илебезгә мәхәббәтне, Аллаһ Раббыбызга иманны куәтләр өчен. Рәхмәт сезгә, Тәлгать хәзрәт, чын күңелдән исән-сау булыгыз. Очрашулар дәвамлы булсын. Чын күңелдән рәхмәт сезгә. Бүген безнең Дөнья студиясендә кунакта Россиянең баш мөфтие, Россия мөселманнарының үзәк диния нәзарәте рәисе Тәлгать хәзрәт Таҗетдин булды. Алла бирсә, очрашулар дәвамлы булсын. Без сезне кабат студиядә көтеп калабыз, Тәлгать хәзрәт. Шулай ялт итеп яшәгез. Рәхмәт сезгә.